Сабан туена әзерләнүнең беренче өлеше бүләк җыю. Әлбәттә, аның исеме районына карап үзгәрә, күкмаралар сөрәнди, балтачлар әрәпәди. Ә байлар сабасында ничек дип атала икән? Хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Балалар иҗат үзәге каршындагы мәйдан гөрләп тора, кызлар үзләрен, егетләр ат бизи. Әнә шулай борынгыдан калган гадәткә охшаткан булып, 21 гасырда сабан туена бүләк җыела. Бүләк җыючыларның беренче тукталышы Татарстан урамы. Ике якта исәнләшеп күрешә, хуҗалар мул итеп бүләкләр дә, балалар өчен тәм-томнар да өләшә. Яшьләр моны сабан туена бүләкләр җыю дип кенә кабул итсә, өлкәннәр өчен ул бик тә кадерле хатирәләрне кузгата торган көн. Әлфия Кәримуллина күңелендә дә балачак хатирәләре яңара. Туып үскән Кече Шыңар авылында бүләк сабалар чәйтсәк, бирнә җыю йоласын сагынып кайта-кайта искә ала. Сабан туйларны балачактан бик көтеп алабыз. Күңелләр, беләсезме, яшьлеккә кайта. Искә төшә. Яшьлек хатирәләре, балачак хатирәләре. Гел шулай үзебезнең, татарыбызның традицияләре дәвам итсен. Югалмасыннар. Һәр вакыт саклансыннар. Халыклар менә шушы традицияләрне саклауга омтылсын. Сабан туена бүләк җыю халкыбызның юмартлыгын, кунакчыллыгын күрсәтә. Аларның урам тутырып бер җырлап узулары гына ни тора. Әнә бит һәр кем чын күңелдән үз бүләген бирергә атлыгып тора. Ел сайын шулай дип әзерләп куям. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен. Йола бәйрәмнәренең кадерен белүче Тәкмилә апа бүләген алдан ук әзерләп куйган. Ә бирнә җыючылар рәхмәткә юма. Без бу көнне бик көтеп алдык. Алдан әзерләнеп, матур костюмнарыбызны әзерләп, татар халкының матур киемнәрен киеп, җырларыбызны кабатлап. Иң изге теләкләр теләп бирелгән бүләкләрне сабан туенда мәйдан тотучыларга бирүе дә күңелле. Әлеге бүләкләрнең бер өлеше сабан туенда катнашучыларга насыйп булды. Димәк, Камәрия апа ситсысыннан күлмәк тегеп кигән уңган саба кызларын Казан сабан туе көтә. Бүләкләрнең икенче өлеше нәкъ кала бәйрәменә китте. Мөршидә Җихан, Гөлшат Галиәкбәрова, Рәзил Нигъмәтов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Саба районыннан.